Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 12 май дүшәмбе көн. Сез Турыдан-тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче чирәге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Төркия елбашы Эрдоан Украина һәм Русия арасындагы тынычлык сөйләшүләрен алга җибәрү өчен француз һәм рус лидерлары белән сөйләште. Тынычлыкны урнаштыру барышындагы тарихи борылыш ноктасына басым ясады. Төркиянең Украина белән Русия арасында отны туктату һәм даими тынычлыкның урнаштырылу өчен сөйләшүләргә арадашчылык ясау белән бергә һәр төрле ярдәмне күрсәтергә әзер булуын Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоан Франция дәүләт башлыгы Эммануэль Макрон белән үткәргән телефон сөйләшүендә җиткерде. Сөйләшү вакытында Эрдоан Русия белән Украина арасындагы сугышны бетерү тырышларында тарихи борылыш ноктасына ирешелүен белдерде һәм тынычлыкны урнаштыру өчен бу форсатның кулланылуының әһәмиятенә басым ясады. Төркия элемтә рәислегенең якшәмбе көнне ясаган белдерүенә күрә Эрдоан Төркия отны туктатуның һәм даими тынычлыкның тәэмин ителүенә ярдәм итү өчен сөйләшүләрне кабул итү белән бергә һәр төрле өлеш кертергә әзер дип әйтте. Эрдоан аеруча узак мөддәтле тынычлык сөйләшүләренең башлатылуы һәм Украинаның сугыштан соңгы яңадан төзекләндерелү барышына ярдәм күрсәтелүе мәсьәләсендә Франция белән хезмәттәшлектән дәвам ителүенең мөһимлегенә басым ясады. Һәр ике лидер ике яклы мөнәсәбәтләр белән беррәттән глобаль һәм региональ тәрәккыятләргә дә тукталып узды. Төркия элемтә рәислеге белдергәнчә, Илбашы Эрдоан Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин белән дә телефон сөйләшүен үткәрде. Эрдоан Путинга Русия Украина тынычлык сөйләшүләренең Истанбулда калган урыннан дәвам итүен хуплаучы белдерүне ишетүдән шат булуын җиткерде. Эрдоан аеруча Төркиянең Украина берлешләренең даими чишелешкә җиткерелүен тәэмин итәчәк сөйләшүләрне кабул итәргә әзер булуын Путинга белдерде. Бу телефон сөйләшүе Русия илбашы Владимир Путинның Мәскәүдә оештырган матбугат очрашуыннан соң үткәрелде. Путин атна кичендән башлап Мәскәү белән Киев арасында турыдан-туры тынычлык сөйләшүләренең Истанбулда кабат башлатылуын тәкъдим итте. Узак вакыттан бирле берлешләрнең чишелеше өчен тырышлык күрсәтүче Эрдоан Төркиянең тынычлык сөйләшүләрен кабул итү һәм чишелешнең тәшвик ителү өчен кулыннан килгәннең барысында эшләү тәкъдимен күп тапкыр телгә алды. Төркия һәм Русия һәм дә Украина белән яхшы мөнәсәбәтләргә ия булу өстенлегенә ия. Шушы тәкъдимгә җавап буларак Украина илбашы Владимир Зеленский X платформасыннан ясаган белдерүендә Мәскәү Украинада тулы, даими һәм ышанычлы утны туктатуны дүшәмбе көненнән башлап раслаган чакта иленең Русия белән турыдан-туры сөйләшүләр үткәрергә әзер булуын белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Хамас АКШ белән турыдан-туры отны туктату сөйләшүләренең берилеше буларак Газада тотылган 21 яшендәге АКШ Израиль хәрбие Эдан Александрны иреккә җибәрәчәген игълан итте.
Фәлестин каршылык күрсәтү төркеме азат итүне ярдәм кичүләренең кабат ачылуына бәйле кылды. АКШ илбашы Дональд Трамп бу хәрәкәтне Вашингтон һәм арадашчылар Мисыр белән Катарга карата яхшы ният күрсәткече буларак канәгатьлек белән каршылады. Шул арада Трампның якын көнчыгыш вәкиле Стив Витков Израильле гаиләләр мәүтергән җылышта Израиль баш министры Беньямин Нетаньяхуны тәнкыйтьләп, хөкүмәтен Газа сугышын сузуда һәм тотып килешләрен тоткарлауда гаепләде. Израиль 2023 елның сентябрь аендан бирле Газага каршы алып барган геноцид сугышында 52,800 фәлестинлене үтергән. Пакистан соңгы бәрелешләрдә 26 Һинд хәрби корылмасын бәрүен һәм яңа Дехли белән бергә Һиндстанның зур шәһәрләре өстендә кешесез һава аппаратларын гиздерүен алга сөрде. Атом тыш коралына ия 2 көндәштә шимбә көненнән бирле дошманлыкларын саклык белән бетерүен күзәтә. Пакистан аеруча Һиндстанның 5 реактив очкычын бәреп төшүен белдерде. Һиндстан һава көчләре тәфсилле мәгълүмат бирмичә генә югалтуларын кабул итте, фақат бөтен очучыларның имен рәвештә кире кайтуын раслады. Reuters Һиндстан җитәкчелегендәге Кашмирда 3 реактив очкыч казасы хәбәрен җиткерде. Утны туктатуга карамастан, шик буенда яшәүчеләр башка урынга күчерелә. Джамму һәм Амритсар кебек шәһәрләр дәвам итүче иминлек бурчулары арасында тынычлыгын саклый. Шул ук вакытта илбашы Дональд Трамп АКШның Кашмир килешмәүчәнлеген хәл итү өчен Һиндстан һәм Пакистан белән бергә эшләшәген белдерде. Америка Кушма Штатлары бирәктә Төркия кебек мөһим уртаклар белән глобаль күләмдә ирекле һәм гадел сәүдәне якларга тиеш. Америка Кушма Штатларының көнбатышындагы Колорадо штатының башкаласы Денвердәге сәүдә палатасы башлыгы Истанбулдагы бер сәүдә чарасы өчен ясаган сәфәре вакытында шушы карашын җиткерде. Колорадо белән Төркия бирәктә Истанбул арасындагы форсатларның бик зур булуын белдерүче Денвер сәүдә палатасы башлыгы һәм югары дәрәҗәле җитәкчесе Амент Анадолу агентлыгында әңгәмә бирде. Денвер метро сәүдә палатасы 150 елдан күбрәк вакыт буе Колорадоның иң зур эш оешмасы һәм төбәктәге эш дөньясының төп тавышы булып тора. Ике җәмгыятебез арасында ирекле сәүдә һәм ирекле инвестиция агымының тәэмин ителә алынуы өчен без киртәләрнең минимальләштерелүен тәэмин итәргә тиеш дип басмасада палата башлыгы. Истанбулда Тышкы икътисади мөнәсәбәтләр шурасының Төркия АКШ эш шурасы җыелышында чыгыш ясаучы Ахмед 2 елның бергә эшли алачак бик күп форсат булуын һәм Денверның Америка Кушма Штатларында капитал салу форсатларын эзләүче төрк инвесторлар өчен географик яктан отышлы булуын белдерде. Төркия АКШ эш шурасы башлыгы Мурат Өзйегинде 2 ил һәм шәһәрләр арасындагы капитал салу һәм сәүдә тирәнлеген арттыру өчен Колорадо штаты Денвер һәм башка шәһәрләр белән якын эшләүләрен белдерде. Биредәге максат Денвердан килгән ширкәтләрнең Төркиядә сәүдә уртакларын яки төрле инвестицияләр кертү потенциалларын кулланулары дип әйтте. Атның кечен оештырылган Истанбул чарасы турында. Төрк ширкәтләренең дә АКШта бирәктә Денверда капитал салу форсатларын куллануының зарурлыгына басым ясады. Үз йен АКШтагы штатларның бик күп төрле өлкәдә сәүдәне һәм сәнәгатьне кабул итүен һәм шураның АКШта 7 төрле штат комитетын төзүен белдерде. Төрк-американ сәүдә күләменең тиз үсәргә дәвам итүенә игътибарны юнәлтүче Өзйен 2 елның 32 миллиард ярым долларлык товар сәүдәсен башкаруын, хезмәтләрдә көтелгәндә бу сәүдә күләменең 45-46 миллиард долларга җитүен әйтте. 2019 елда илбашыбыз Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм АКШ илбашы Дональд Трамп арасында килешелгән һәм алга таба максат итеп алынган 100 миллиард долларлык максатыбыз бар, диде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз.
Мең еллыкның беренче ширеге. Израиль дәүләте төзелгән көн булган 1948 елның 14 майы Фәләстин халкы өчен бөек фәлакать көне, ягъни Нәкъба буларак искә алына. Бу көнне Фәләстиндә Англия идарәсе тәмамлана һәм Израиль дәүләтенең төзелүе игълан ителә. Шул ук көнне 5 гарәп дәүләте Израильгә сугыш игълан итә. Беренче гарәп-Израиль сугышы нәтиҗәсендә Израиль белән беррәттән Иордания һәм Мисыр үз җирләрен киңәйтә. Төбәкнең төп хуҗалары булган фәләстинлеләр качак хәленә төшә. Һәр ел 15 май көнне Иорданның көнбатыш үзәнлегендә һәм Газа сызыгында яшәүчеләр башта булу белән бергә фәләстинлеләр Израиль дәүләтенең төзелүе һәм миллионнан артык фәләстинленең качакка әйләнүенә сәбәп булган үтерүләргә ризасызлык белдерү өчен урамнарга чыга. 1998 елда Ясир Арафат чакыруы белән үткәрелгән чараларда якынча 1 миллион фәләстинле катнаша. Израиль төзелгән көннән бирле якын көнчыгыштагы гарәп-Израиль тигезлеген саклаучы буларак күрсәтелгән Америка Кушма Штатлары Дональд Трампның беренче илбашы чорында тарихи адым ясап, 2018 елның 14 майында илнең илчелеген Тель-Авив шәһәреннән Кудус шәһәренә күчерә. Бу карар Төркия һәм башка күп кенә күрше дәүләтләрдә ризасызлык тудыра. Фәләстинлеләр дә урамнарга чыгып, АКШ җитәкчелегенә ризасызлык белдерә. Израиль иминле көчләренең ут ачуы нәтиҗәсендә араларында балалар да булган 60-тан артык фәләстинле һәлак була. Якынча 3000 кеше яралана. Бу вакыйгалардан соң 2023 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы бөек фәлакатьнең 75 еллыгында искә алу чарасы үткәрә. 2010 елның 17 майында Төркия һәм Бразилия арадашчылыгында әзерләнгән һәм Иранның атом төш программасына шикләү кертүне максат итеп куйган килешү башкала Тәһранда Төркия, Бразилия һәм Иран тышкы эшләр министрлары тарафыннан имзаланды. Килешүгә күрә Иранның 1200 килограммлык ураны энергия җитештерү өчен генә кулланылачак. Тагын да аз күләмдәге байытылган уранга алмаштырылачак, алмашу Төркиядә башкарылачак. 2017 елның 7 майында үткән сайлауларда Франциянең яңа илбашы булып Эммануэль Макрон сайланды. Сайлауларның икенче турында радикаль милләтче Марин Ле Пенга каршы 66% тавыш җыеп җиңүгә ирешкән Макрон 14 май көнне вазифасын кабул итеп алды. Вазифасына кирешкәндә Макрон 39 яшендә иде һәм Франция тарихында илбашы булып сайланган иң яшь кеше иде. 7 апрельдә башланган һәм 45 көн дәвам иткән гомум сайлау нәтиҗәләре 2014 елның 16 майында игълан ителде һәм Нарендра Моди илнең яңа премьер-министры булды. Гомум башлыгы булган оппозициядагы Бхаратия Джаната партиясе белән Милли конгрессны калдырган һәм парламентта күпчелекне алган Моди соңрак катнашкан 2 гомум сайлауда да үз урынын саклап калды. Әмма 2024 елгы сайлауда тавышлары җитди кимеде. Вазифага килгән беренче дәврдә либераль икътисад сәясәте алып барган, тышкы сәясәттә АКШ һәм Русия белән баланслы мөнәсәбәтләр урнаштырган Моди, айрыша соңгы елларда Кытай һәм Пакистанны максат итеп алып, иленең хәрби чыгымнарын сизелерлек арттыруы белән игътибарны җәлеп итә. 2008 елның 12 майында Кытайда яңа 1000 еллыкның иң көчле җир тетрәүе булды. Илнең Сычуан провинциясында күзәтелгән 7,8 балл зурлыгындагы җир тетрәү Кытайдан тыш Таиланд, Камбоджа һәм Вьетнамда да сизелде. Зилзиләдә меңләгән бина җимерелде, 87 меңнән артык кеше һәлак булды, 375 мең кеше яраланды. Җир тетрәүдә якынча 19 чакрым тирәнлектәге 242 километрдан озын кырынты сызыгы тулысынча җимерелүе белдерелде.
2006 елның 12 майында Бразилияның Сан-Паулу шәһәрендә иминлек көчләре белән наркотик картельләре арасында башланып киткән урам бәрелешләре якынча бер атна дәвам итә. Бәрелеш наркотик картеленең 700 агзасын саклау чаралары бик көчле булган төрмәгә күчерелүенә киртә кую өчен банда агзаларының полициягә һөҗүм итүе белән башлана. 18 май көнне армия катнашында банда агзалары тәэсирсез хәлгә китерелә. Бәрелешләр нәтиҗәсендә 190 кеше һәлак була. Түрк театры һәм киносының иң мөһим хатын-кыз сәнгатьчеләреннән берсе булган Айтан Gökçer 2024 елның 14 майында 84 яшендә вафат булды. 7 күҗалы Хөрмүз, ягъни 7 ирле Хөрмүз музыкаль театрындагы Хөрмүз образы белән хәтерләрдә калган Gökçer 1988 елда дәүләт сәнгатьчесе исеменә лаек булган иде. Мен еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә Сары Салтук баба дип йөртелүче легендар дәрвиш турында сөйләячәкбез. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догач Ипәк әзерләде. Легендар төрек дәрвише Сары Салтук ислам диненең төрекләр арасында таралуында мөһим роль уйнаган суфый. Ул сугыш мәйданнарында кылыч күтәргән ветеран да, күңелләрне яулаган остаз да. Сары Салтук юлын Хуҗа Әхмәт Ясәви мәктәбеннән башлый һәм Анадолуда Хаҗи Бәктәш Вәли кул астында дәвам итә. Ул төрек ислам аңлаешының якты вәкиле. Риваятләргә караганда, Әхмәт Ясәви булачак дәрвишләр арасыннан Мөхәммәд Бухари атлы яшүсмергә бу Сары Салтукның чын исеме дип уйланыла, махсус вазифа бирә: Анадолу һәм Румелине ислам диненә этәрү. Ул яккан учактан сибелгән очкыннар шикелле Сары Салтук һәм аның замандаш дәрвишләре Хорасаннан көнбатышка күченеп Анадолуны һәм Балканнарны яктырту өчен ашыга. Сары Салтук Балкан җирләрендә төрки исламның әйдәп баручысы дип кабул ителә. Динне җирле халыкның үзләштерү процессын җитәкли. Тарихи яктан караганда, аның гомере Анадолудан Кара диңгезнең төньягына һәм аннан Балканнарга сузылган маҗара шикелле. Халык бу бөек изге кешене чын сугышчы, суфый һәм гаҗәеп мөгъҗизалар башкаручы Хызыр фигурасы дип хәтерендә калдыра. Чөнки риваятләрдә Сары Салтук Али хәзрәтләре нәселеннән килүче сәйид буларак, Баттал Гази шикелле элеккеге ислам каһарманнарының мирасын дәвам итүче, төшләрендә пәйгамбәрләр һәм Хызырдан илһам алып хәрәкәт итүче буларак сурәтләнә. Сары Салтукның гасырлар эчендә халык арасында яулаган рухи урыны Галәви Бәктәши традицияләре эчендә аерылып тора. Хаҗи Бәктәш Вәли белән элемтәсе Сары Салтукны Бәктәши йолаларының тәүге хәлифәләреннән берсе итеп күрсәтә. Чөнки Әүлия Чәләби сәяхәтнамәсендә Хаҗи Бәктәшнең нәкъ менә үзенең Сары Салтукны Румәлигә җибәрүен һәм анда 7 патшаның илләрендә исемен ишеттерәчәген җиткерә. Бу сүзләр Сары Салтукны Хаҗи Бәктәш дәргаһының Балканнардагы кулы, миссионер төрек дәрвише буларак ачыклый.
Галәви Бәктәши ышануында бөек изгеләргә атанучы учак системасы эчендә дә Сары Салтук исемен очратырга мөмкин. Бигрәк тә галәви мәдәнияте көчле булган Төнҗәли җирлегендә Сары Салтук учагы исеме белән искә алынучы төбәк әһәмиятле булып тора. Төнҗәлинең Хозат районындагы Сары Салтук мәркәзе 2276 метр биеклектәге тау башында төзелгән һәм бирегә бик күп кеше агыла. Килүчеләр пәнҗешәмбе көнне дуга кыла, күмбә дип аталучы ризык өләшә, корбан чала. Кабер башычында тимер терәк һәм ай бар. Бу аны зияраткә килүчеләрнең күзендә Салтук бабаның төрек ислам кимлегенең символик чагылышы сыман. Чөнки ул рәсми дин гыйлеменең түгел, халык күңелендә үсеп чыккан изгелеккә ышануның вәкиле. Сары Салтук калдырган мирас географик шикләрне ашучы төрки дөньяның уртак мәдәнияте сыйфатына ия. Ул үлгәннән соң да аның турында риваятләр таралуын дәвам итә, төрле җирлекләрдә якын күрелгән шәхескә үрелә. Шуннан да тарих буе Балканнар һәм башка урыннарда Сары Салтук төрбәсе булуы әйтелүче бик күп каберләр ачыклана. Бу хәл аның тәэсиренең никадәр киң таралуының мисалы. Балкан киңлекләрендә Сары Салтукның исеме бик хөрмәткә лаек. Төньяк Македониядән Албания кадәр сузылган төбәктә Сары Салтук баба исеме белән аталучы зиярат урыннары бар. Болгариядә Галәви Бәктәш җәмгыятьләрендә Сары Салтук исеме Хызыр пәйгамбәр белән бергә искә алына. Нәтиҗәдә Сары Салтукта төрек суфи традицияләре белән дәстан мәдәнияте камил рәвештә берләшә. Ул төрек суфичылыгының эпик лидеры буларак бер яктан Әхмәт Ясәвидән алган мирасны көнбатышка илткән, икенче яктан Анадолу һәм Балканнарның төрекләшүе исламлашуында роль уйнаган. Тарихи шәхесе белән төрекмән сугышчысы, халык күңелендә исә әүлия булган Сары Салтук гасырлар буе мәдәни хатирәләрдә яши. Шул сәбәпле Сары Салтук дигәндә күз алдына бары 13-нче гасырда яшәгән кеше генә түгел, төрекмән җанының акыл, толерантлык белән тулы сәяхәтләре һәм алып ир турындагы риваятләр килә. Сары Салтук бүгендә төрек ислам мәдәниятының игелек һәм батырлыкны чагылдыручы үлемсез символы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында легендар төрек дәрвише Сары Салтук турында җиткердек. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК
33, Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.